Тажлы вирус белән таныш булмаган кеше юктыр мөгаен. Моннан 1 ел элек без аңа ышанмадык, шикләүләргә салкын карадык, ялга чит илгә чыга алмадык дип борчылдык. Әмма вирус барлыгын да нык куркыныч булуын да исбат итте. Үзебез дә авырдык, туганнарыбыз да вирусны йоктырды, үлем китен дә көттермәде. Көн сайын ковидны уртача 35 кеше йоктыра. Бу сан соңгы айларда кимеми дә, артмый да. Атна сайын уртача 100 кеше хастаханәгә эләгә. Ширнең штамнары арта, авыру кискенләшә. Республикада бүген 21 госпиталь эшли. Ковид белән авыручыларга 1807 урын каралган. Гөлнур Айзатуллова 22 көн Казандагы йогышлы авырулар хастаханәсендә ята. Бу атнада чыгарганнар. Истәм сизми хәле китә. Эш атнада 9 банка тузлаган помидор аша бетердем ди ул. Шул рәвешле тәм туюны кайтарырга тырышкан. 1-2 көн температура белән газапландым мин. Беренче көнне 38, икенче көнне 37,5 булды. Мәйтәм бу минем имәк шамаган. Температура булга тиеш түгел. Марат Гатаулин ковидны май башында йыктыра. 39га күтәрелгән температура белән аны РКБга салалар. 5 урынлык палатада ишәү ятабыз ди. Я считал, что меня это не коснется никак. Бу авыруга мен гел үстән карадым, миңа йыкмас дип уйладым, әмма ковидның организмда ничек тиз таралуын белгәч курыктым. Үзегездә берәр үзгәреш тоясыз икән, шунда ук табибларга мөрәҗәгать итегез. Табиблар быел авыру кискенләште ди. Таҗлы вирусны дулкын белән чагыштыралар. Авыруның беренче атнасы җиңел уза, иң авыры дип 8-14 көннәрне атыйлар. Иммунитетым көчледер, авырып китмәм дип уйлыйлар микән? Әшен мәгънәсендә авырып китеп кенә калмыйлар. 3-4 кеше бер гаиләдә авырыйлар. Һәм үлүчраклары безнең минем участокта да бар. Татарстанда коронавирусны йоктыручылар статистикасы әлегә тотрыклы. Гыйнвар ахырына 84 кеше, февральдә 52, мартта 37, апрель ахырына көн сайын 35 очрак. Коронавирустан үлүчеләр саны шымга сала. Бу елның гыйнварында ковидтан 97 кеше гомере өзелә, февральдә 50, мартта 84, апрельдә 44 кешене югалтабыз. Майның узган атнасында гына 9 кеше бу чир белән китә. Бу хәлгә президент Рөстәм Миңнеханов аерым игътибар юнәлтергә кушкан иде. Хотя количество больных значительно сократилось, но количество смертей не сократилось. Все вопросы масочного режима, все вопросы, связанные с работой предприятий, они должны жестко соблюдаться. Вирусның мутантлары да белгечләрне уйга сала. Бер-берсеннән артык аерылмасалар да, кешегә йогынтысы көчлерәк. Бүтән без беләбез төрле мутациялар турында, менә бу британский штамм, южноафриканский штамм, бразильский штамм. Шуңа күрә без яшәргә ике нәтиҗә. Беренче нәтиҗә, менә бу британский штамм о 50-70% тизрәк тарала. Мутантный штамм китергән мөмкин авыр формаларга. Менә шул авыр формалардан сакланыр өчен табиблар вакцинация кирәк ди. Бүген Татарстанда 3 төрле прививка бар. Эпивак, Ковивак, Спутник Ви. Аларны 153 урында ясатып була. Бүгенгә 315 мең татарстанлы вакцина ясаткан инде. Бу атнада аларга республиканың баш санитар табибы Марина Патяшина да кушылды. Все вакцины, которые... Бүген Россиядә 3 вакцина бар. Барысы да коронавируска, аның мутантларына каршы нәтиҗәле эшли. Республикада 315 меңнән артык кеше вакцина ясаткан. Бу Татарстан халкының 17% дигән сүз. Сентябрь аена 60%ка җиткергә кирәк. Саклануның тагын бер алымы санитар таләпләрне тулысынча үтәү. Республикада битлек режимын даими тикшерәләр. Таләпләрне бузучылар чыккан сайын табыла, әмма кагыйдәләрне үтәүчеләр күбрәк. Мин ашадым гына. Хәзер шугарга җыйнам. Немеричный был, снимал, раздевался. Кием киеп караганда салган идем, онытып җибәргәнмен. Битлек үзем белән иде. Киябез беренче ратта үзебез эчендә инде, кеше эчендә уйлыйбыз инде. Мин авырудан куркам, шуңа күрә авыртасы килмәр. Җәй башланды, табиблар кеше бу чорда күбрәк хәрәкәт итә, аралаша ди, нәтиҗәдә вирус тизрәк таралачак. Шуңа күрә аеруча сак булырга һәм нәкъ җәй көне вакцина ясарга киңәш итәм. Беренчедән, җылы вакытта организм уңай кабул итә, икенчедән, көзге авырулар сезоны башланганчы иммунитетың барлыкка киләчәк. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Алмаз Зияддинов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы.